Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында полиглот тапшыуын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Татар халкы элек-электән үк кунакчыл булган, ягъни кунак чакырган һәм кунакка ирешкән. Бүгенге тапшыруыбыз кунак сүзе турында булыр. Кунак гомум төрки сүз. Рифкат Әхмәдиянов аны куну фигыленнән чыгара, ягъни очып килеп утыру, кунаклау шикелле. Аның фикеренчә, куну сүзнең төп мәгънәсе өйдән читтә тын уздыру. Аучыларның урманга ауга барып, анда тын үткәрүләреннән килеп чыккан. Борынгы төрки сүзлектә кунак сүзе теркәлгән. Ул ял итү, тукталыш урыны мәгънәсендә кулланыла. Владимир Даль сүзлегендә исә кунак сүзе кунак рәвешендә теркәлгән. Кунак килгән кунак дигәндә мәгълүм кабатланыш тавтология бар. Мендәрле кунак яучы булып килгән кеше. Өй хуҗасы аны мендәр салып утыртырга тиеш булган. Түрәле кунак күчтәнәч белән килгән кунак. Чакырулы кунак башкача аны әйтүле кунакта диләр. Русларда чакырылмаган кунак татардан да яманрак дигән әйтем бар. Әмма фарсларда киресенчә, чакырылмаган кунак Алланың рәхмәте дигәннәр. Ислам динендә кунакларның күңелен күрү, аларны хөрмәт итү мөселман кешесенең төп бурычы. Хуҗа үз йортына килгән изге ниятле кешене ачык йөз белән каршы алырга, аның хәтерен калдырмаска, киткәндә яхшы теләкләр белән узатырга тиеш. Кунак ул Аллаһы Тәгалә кешесе. Аңа юмартлык күрсәтеп, ризыкның иң сыйфатлысын, тәмлесен бирәләр. Онытмагыз, кунак ашаган һәр кисәк савап. Мөмин мөселман кунакны бай һәм ярлыга айырып карамый. Кунакка чакыралар икән, анда бару сөннәт гамәл булып тора. Пәйгамбәребез булай дип әйткән: Исламның иң яхшы күренеше ул кешеләрне кунак итү һәм белгән кешеләргә генә түгел, белмәгәннәренә дә сәлам бирү дигән. Тагын бер хәдистә мондый сүзләр бар: Әй кешеләр, кунакларыгызга басым ясамагыз. Кунак үз ризыгы белән килә һәм киткәндә хуҗаның гөнаһларын алып китә. Шуңа күрә адәм баласы кунакны чакырудан да, кунакка барудан да оялырга, авырсынырга тиеш түгел. Кунак сүзе белән бәйле сынамышларны да барлап үтик. Өстәлдән кашык чәнечке пычак төшсә, кунак килә. Самавар җырласа, кунак чакыра. Мәче битен юса, кунак килә. Мендәр ишелсә, кунак төшә. Ашаган вакытта чәйгә икмәк кисәге төшсә, кунак килә. Саескан йорт-җир тирәсенә килсә, кунак чакыра һәм башкалар. Татар халкында кунак сүзе белән бәйле мәкальләр дә бик күп. Кунакның беренче көне алтын, икенчесе көмеш, өченчесе бакыр, аннан ары юлы такыр. Аңлагансыздыр, мәкальнең асылында кунак булсаң, тыйнак булырга һәм вакытында китә белергә кирәк дигән мәгънә ята. Тагын берничә мәкальне искә алып үтик. Ашның бәрәкәте кунак белән. Кунак булсаң, куркак бул, печ астындагы үрдәк бул. Кунак, бәби, кунак ишегеңне ачса, син йөзеңне ач. Каршы алу, узатып калу кунакның бер хөрмәте. Кунак ашы, кара каршы. Кунак аз утырыр, күп сынар. Кунак кызлары шагыйрьләребезне дә илһамландырган. Кунак кызы, кемгә тиярсең икән? Зата барсам әгәр дә, сөям диярсең микән? Кемгә тиярсең икән? Зата барсам әгәр дә, сөям сине, сөям диярсең микән? Татарстан бик кунакчыл республика. Монда һәр килгән кунакны кадерләп каршы алалар. Аны тәмле милли ризыклар белән сыйлыйлар. Кунак үзен өендәгечә иркен хис итсен өчен кулдан килгән кадәр кунак итәләр. Чит ил кунаклары Татарстанга беренче нәүбәттә Казанга елдан-ел күбрәк килә. 2000 елда мәркәзебезне карарга 546 мең кеше килгән булса, хәзер бу сан 3 миллионнан артып китте. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сыңгатуллина, сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.